Һәр кешенең дә белем алуга хокугы бар, әмма сәламәтлегенә бәйле барлык балалар да дөйем белем бирү мәктәпләрендә укый алмыйлар. Чөнки ябай мәктәпләрдә ишетү, күрү, һөйләшү ягынан кәмселеге булган балаларны укыту өчен шартлар юк. Каланың икенче мәктәбендә ошоны күз уңында тотып, инвалид балалар белән эшләү өчен эксперименталь майдансык булдырылган. Ошо көндәрдә унда белгечләр, ата-әсәләр катнашлыгында зур сара үтте. Каланың икенче мәктәбе инвалид балалар укыган белем усактарының береһе. Һаулык буенча мөмкинлекләре сикленгән 22 бала белем ала. Балаларга шулай ук мөмкинлекләренә карап дизайнерлар, оста кулдар, шашка түңәрәкләре эшләй. Шулай ук Аксель Грасс итәкчелегендәге Ангел Подорожник хәйрия фонды ком менән һүрәт төшерү өчен 9 өстәл бүләк иткән. Был өстәлләрдә эшләү балаларның хәрәкәт итү һәләтен үстерә. Быел ошо хәйрия фонды мәктәпкә коры бассейн өчен 11 ток шар бүләк итте. Унда шөгыльләнү 3-нче класс укучысы Мурат Кашкаровтың һаулыгына ыңгай йогынты яһай ди уның әсәһе. 1-нче класска килер алдынан бик тә волноваться итеп килдек. Обижать итердәр дә мәктәпкә килмәйм дип әйтер дип уйлап кайгырдык гаиләбез белән. Бөтәһеле Аллага шөкер Рәмзия Раисовнаның ярдәме белән бөтәһеле еңел үтте. Ул теге балаларга нисек шулай килеп сыкканын үзенең варианты менән әйтте. Ул моны аварияга эләккәндә шулай булды. Моны юлда сыкканда карап үтегез дип ул үзенең вариантын шулай дип әйтеп, ике куяндың койрыгын бырыңгай тотты дип әйтергә була. Балалар юлда йөргәндә үзләрен карап йөрүннәр, Мураттыла нәме үзләренсә аңлап, Аллага шөкер һәйбәт кабул иттеләр. Үткән гыйльми-гамәли конференциялар Өфө белгечләре, райондың логопед, психологтары, шулай ук һаулык ягына мөмкинлекләре сикләнгән балаларның ата-әсәләре лә сакырылгайны. Улар лекциялар тыңлап, бер-береһе менән тәҗрибәлә уртаклашты. На базе данной школы мы сегодня встречаемся также с родителями, поскольку родители – участники образовательных отношений, и наше выстраивание вот таких социальных взаимоотношений, нахождение путей солидарной работы является главной целью в достижении успеха каждого ребенка. Күптәр һаулык ягына мөмкинлекләре сикләнгән балалар махсус мәктәптәрдә, интернатта, яисә өйдә белем алырга тиеш дигән фикердә. Ләкин был искесе караш. Күп кенә район мәктәпләрендә ошондай һынау майдансыклары эшләй башланыла инде. Чөнки һәр бала ниндәй генә булуына карамастан аралашуга, ата-әсә назына мохтаҗ. Раушания Рәхимова, Римьян Турин, Яңлыктар. Каланың Йондызлы балалар баксаһы 1984 елда асылган. Әлеге көндә мәктәпкәсе яшьтәге 380гә якын бала тәрбияләнә. Йондызлы балалар үстерү үзәге бик күп югары категориялы тәрбиячләр эшләгән калабызның өлгеле балалар баксаһы булып тора. Һәрбер социаль учреждениеларга кебек, балалар баксаһының проблемалары ла юк түгел. Бүгенге көндә хезмәткәрләрне һәм ата-әсәләрне борсыган беренче проблема булып учреждениянең тәдрәләрен алыштыру тора. Улар бик нык искергән, яңыртуды талап итә. Шуның өчен дә дөйем ата-әсәләр йыелышында урындагы башлангычларны яклау программасына кушылып, балалар баксаһының тәдрәләрен яңартырга тигән карар чыгарылды. Ошо программага ярышлы хәйрия концерты, ярминкәләр оештырылды. Без ошо тәдрәләрне 2нче елга алыштырырга планлаштырдык. Һәрбер төркемдә кумталар куйдык, шунда акча йыярга була һәм төрле саралар үткәрәбез. Концерт түләүле үткәрәбез, кемнәр теләк килеп карый ала, һәм дә ярминкәләр үткәрәбез. Күреп торагыз, тәдрәләре бик хет хәлдә ярдәм итеп ебәрһәгез, һәйбәт булыр инде. Һәм кала халкына мөрәҗәгать итәм, акча калдырырга була, спонсор итәргә була.